Жұмға күн шығарылышыбызны жырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәммә кешене дә ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлектә һәр көнгә сөенеп яшәргә язсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хат белән танышабыз. 8 июнь көнне Сәрдә авылында яшәүче кадерле әниебез Гыйләҗетдинова Нурия Сахап кызының туган көне. Аңа 69 яшь тулды. Кадерледән кадерле әниебез, сиңа 69 тулды. Әмма син безнең өчен һаман яшь әле. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Әниебез, гомер эчендә син күпме авырлыклар аша үткәнсеңдер. Без 12 баланы әтиебез Рәшит белән күңел җылыгызны биреп, назлап, сөеп үстердегез. Һәрбер безгә ныклы тәрбия бирдегез. Тормышта үз юлыбызны табарга булыштыгыз. Кадерле әниебез, без сине чын күңелдән бәйрәмең белән котлыйбыз. Гомернең озынын, сәламәтлекнең ныгын телибез. Бәхетле, бәрәкәтле, мул тормышларда сөенеп, шатланып гомер итәргә язсын сиңа. Без синең белән чын күңелдән горурланабыз. Синдәй сабыр, туган җанлы, тормышны яратучы, мәрхәмәтле, кешелекле зат юктыр. Син безнең терәгебез, таянычыбыз, дөрес юл күрсәтүчебез. Без әле дә киңәш сорап, әниебез сиңа киләбез. Безне куанып каршы аласың, борчылып озатасың. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт синең яныңда. Киләчәктә дә, әни, синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта бергә-бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын безгә. Туган көнең белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән тормыш инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Рәхмәт, әни, гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Котлы булсын, әни, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дуга йөртсен юлыңда. Таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгебезнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Бәйрәмең белән котлап, кызың Миләүшә гаиләсе диеп тәмамланды котлау хатыбыз. Сәрдә авылында гомер итүче туган көн иясе Нурия Гыйләҗетдинова ихлас күңелдән балаларыгызның яклы матур теләкләренә без дә кушылабыз. Сез ана даны медаленә ия, бөек шәхес, бөек олы йөрәкле әни. Шушы балалар игелегендә бәхетле булып, озын-озак еллар гомер итәргә язсын сезгә. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләре диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый барып артка. Эшләре диеп гөл чабабыз, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кәрик әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озын айтып, кайтыйк әле туган якка.
өскен бір туғаннар, сибелгенбіз түрлі жаққа, жиылышып көрешірген, қайтайық әлі туған жаққа. Бірге өскен бір туғанар, сибелгенбіз түрлі жаққа, жиылышып көрешірген, қайтайық әлі туған жаққа. Қайтайық әлі туған жаққа, кірейік әлі өскен йұртқа. Қадірлетіп бала шақты, еске алып өсмір шақты. Рахмет айтып әнкейлерге, бізді күткен әткейлерге. Өмірлерін ұзын айтып, қайтайық әлі туған жаққа. Bik tez uza, etkeyemgey sen şokta. Tuktap alık, vakit tabık, қайтайық әлі туған жаққа. Erkeyler bik tez uza, etkeyemgey sen şokta. Tuktap alık, vakit tabık, қайтайық әлі туған жаққа. Қайтайық әлі туған жаққа, қайтайық әлі туған жаққа. Кірейік әлі өскен йұртқа. Қадірлетіп бала шақны, еске алып өсмір шақны. Рахмет айтып әнкейлерге, бізді күткен әткейлерге. Өмірлерін ұзын айтып, қайтайық әлі туған жаққа, қайтайық әлі туған жаққа. Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Біз сізден де алдағы күннәрдә менә шундый мотор котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә. Ә инде иртәгә барыгызны да Сабан туена чакырып калабыз. Сәгать иртәнге 10-да очрашырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.